Татарстан халыклары дуслыгы йорты оештырган дуслар җыелган җирдә дип аталган проектның икенче концерт тамашасының үзәгендә җырчы мөгаллим Татарстанның халык артисты Мингол Галиев һәм аның вокал мәктәбе укучылары булды. Кызыклы тамашадан Фәннур Хасанов репортажы. Жер йөзендә үз хезмәтенә чын-чынлап бирелеп, бары көчен, энергиясын, ихлас максатларын чынга ашыруга багышлап, хезмәт итеп зур ихтирам, олы мәхәббәт казанган кешеләр бар. Алар әллә ни мактанып, ялтырап йөрмиләр, ә киресенчә һәр вакыт халык арасында кайнап, тормышка, яшәешкә матурлык истиләр. Авырлык килгәндә, ышаныч ырлыклары чәчеп, ярдәм итү юлын эзләп борчылып йөриләр. Олыларны олы күреп, остазларын хөрмәт белән искә алып яшиләр. Яшьләр арасында яшәреп, тормыштан ям табып иҗат итәләр. Бигрәк тә иҗат әһелләре, җырчылар арасында шушындый шәхесләрнең булуы ул безнең бәхетебез. Безнең максат Татарстан халыклар дуслыгы йортында әзрәк онытылып киткән, онытылып барган төрле сәбәпләр аркасында артистларыбызны, иҗат кешеләрен, һәм аларны гына түгел, гомумән төрле өлкәдәге иҗат кешеләрен дәген җыеп менә шулай дуслары, туганнары, якыннары белән мәҗлес кебек оештыру, кичәләр оештыру. Үзенең бай педагогик башкару тәҗрибәсен кулланып, Мингол Галиев вокалга өйрәтү методикасын камилләштерү буенча җитди эш алып бара. Аның укучылары төрле биеклектәге халык, атказанган дәрәҗәсендәге профессиональ артистлар, төрле конкурсларда катнашып лауреат исеме алган һәм дипломнар белән бүләкләнгән сәхнә осталары. Дуслык йортында узган концертта танылган тенорның нәкъ менә әлеге талантлы укучылары үзләренең вокал композицияләрен башкардылар. Артка борылып карасаң, инде байтак кына вакыт узган, ширик гасырга якын вакыт узган икән. Инде сәхнәгә чыгып, рәсем булып җырлый башлаганга, Расим Низамов булып җырлый башлаган, халык таный башлаганга, менә башлангычларына килгәндә, авылдан килеп, беренче педагогия институтының музыка факультетына укырга кергәндә мин менә музыка укытучысы, вокал укытучым Мингол Галиев классына электем. Үзем дә сорадым инде, Мингол абый анда укытканын белеп. Шуннан да менә шушы 5 ел уку дәверендә ул алып кереп китте менә шушы җыр сәнгате дөньясына, сәхнәгә. Мингол абый шуннан да ул минем өчен менә вокал серләренә өйрәткән, җыр сәнгатының серләренә өйрәткән, җырның нишкәлекләренә өйрәткән укытучым. Шуннан да менә өчен аз сызыклап әйтсәм дә, ул минем өчен олы зур шәхес. Мингол Галиев дигәч тә безнең үскәндәге, әйбәт диебез, шунда радио торадыр. Безнең әни әйтәйде. Туктагыз, Мингол абыегыз җырлый, Мингол Галиев җырлый дип, шик туса кинәт дигән җыр белән безнең шушлай иң беренче кергән кеше ул безнең күңелгә шундый моңнары белән. Менә калган һаман тора ул йөрәктә, ул теге шик туса шундый матур иттереп җырлый бит. Аның менә шуннан калган Мингол Галиев инде ул безнең. Мингол Галиев үткән күп кырлы хезмәт юлының иң әһәмиятлесе әлбәттә җыр сәнгате, аның башкару осталыгы, вокал мөмкинчелеге, репертуарындагы җырларның киңлеге, масштаблыгы белән аерылып торуында. Күптәннән жасаганым юк иде. Хәзер инде шушы яшемдә әле ничек тавышым бармы, юкмы, кешегә чыгып, үземнең мөмкинлегемне күрсәтәсем килде. Чынлап та бүгенге көндә минем зур хыялларым бар. Үземнең менә бүгенге көндә мин җырлыйм икән. Димәк, шушылай тавышны, яшьлек тавышын саклау буенча үземнең методикамны эшләп киләм. Һәм ул Тукай теләгәнчә, менә әһәмият шунда.
Тукай теләгәнчә җыр сәнгате дигән әйбер бу. Һәм бу киләчәктә булырга тиеш хыялланам. Бөтен дөнья җыр сәнгатенә үрнәк була торган сөйләшүчә, сөйләмчә җырлау. Пение речевого позитива, знаменитый американский Ситрегасның методикасы белән тәңгәл туры килү белән бер тур килә. Шуңа күрә без үзебезнең шушы Тукай теләгәнчә авызны зур ачмыйча җырлау мөмкинлеген ачып, дөньяга татар халкының яшәргә мөмкинлеген, тиешлеген һәм бөтен милләтләргә үрнәк булырдай, ничек дип әйтим инде, халыкның бөеклеген күрсәтә торган юнәлеш дип карыйм. Татар халкының борынгыдан, ерак гасырлардан килгән бай эчтәлекле рухи мирасын бүгенге көндә яшәүче милләттәшләребезгә кире кайтару юлында фидакарьләрчә армый-талмый хезмәт итүче Татарстанның халык артисты үзенең кабатланмас тавышы белән меңләгән тамашачыларыбызны моң иленә алып кергән җырчы ул Мингыл Вәгыйз улы Галиев. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.